Бүген бездә икеләтә бәйрәм. Безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң газиз, иң сөекле булган балаларыбыз, туганнарыбыз Ингел Фикус улы Маликов, 30 яшьлек, Алина Айдар кызы Маликова, 25 яшьлек матур гомер бәйрәмнәрен, шатлык-сөенечләр белән тулып чәчәк аткан бәхетле мизгелләрен билгелиләр. Без, аларның якыннары бергә җыелып, ихлас йөрәктән, ямьле язлар алып килгән яшьлек бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Иң изге, якты, матур теләкләребезне юллыйбыз. Көчле рухлы, кешелекле, юмарт һәм ярдәмчел, бәхетле һәм сәламәт булыгыз. Алдагы көннәрдә дә бәхетле парлар булып, тигезлектә, күгәрченнәрдәй гөрләшеп, озын-озак безне сөендереп яшәвегезне телибез. Ингелгә дә, Алинага да Ходай Тәгалә бик күп күркәм сыйфатлар бүләк иткән. Ачык йөзлеләр, изге күңелләр, тырышлар, уңганнар, җитезләр, кунакчыллар, сылулар. 2019 нчы ел безнең гаиләләр өчен аеруча истәлекле, шатлыклы мизгелләр белән күңелләрдә саклана. Чөнки нәкъ шушы елны балаларыбыз язмышларын бергә бәйләделәр. 23 февраль көнне никах, 26 апрельдә гөрләтеп туйлар үткәрдек. Гаиләләрен түгәрәкләп, уллары Руслан үсеп килә, Аллага шөкер. Сабыегызны тигезлектә, пар канатлы имин тормышта үстерүегезне телибез. Бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, саулыкта яшәргә насыйп булсын. Гомерегез күңелле вакыйгаларга, бәхетле мизгелләргә бай булсын. Язмыш сезгә тик игелекле, изгелекле көннәр генә бүләк итсен. Киләчәктә дә әллә күпме бәйрәмнәрне бергә каршылап, күңелле итеп үткәрергә язсын. Теләкләрнең матурларын телик әле үзегезгә. Күктә кояш балкып торсын, нурлар сибеп йөзегездә. Шаулап чәчәк атып торсын бакчаларда гөлләрегез. Бүгенгедәй ямьле үтсен киләчәктә көннәрегез. Иң изге теләкләр белән сезне өзелеп яратучы әти-әниләрегез Лилия, Айдар, Минзада, апа-абыйларыгыз Алина, Динар, Айнур, Илнара һәм кече туганнарыгыз Риналь һәм Рина. Хөрмәтле юбилярларыбыз Алина һәм Ингел Маликовлар! Яшьлек бәйрәмнәрегез котлы булсын! Барлык уйлаган хыялларыгыз да тормышка ашуын, бер-берегезгә терәк, кирәк булып, якыннарыгыз белән дус, тату яшәп, бәхетле, рәхәт гомер кичерүегезне теләп калабыз. Гомерләрне бирә Ходай сынар өчен, кайгыларны бирәдер ул чыдар өчен. Татысыннар диеп, бердәмлекнең көчен, туганнарны биргәндер ул шуның өчен. Туганлыкның хисләренә тап төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп өшемәсен. Кара мәче араларны һич кисемәсен, күңел суытырлык ачы җилләре исмәсен. Синең белән без икебез бер туганнар, бер атаның, бер ананың балалары. Бердән булыйк, татулыкта бергә яшик, суынмасын туганлыкның аралары. Туганлыкның хисләренә тап төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп өшемәсен. Кара мәче араларны һич кисмәсен, күңел суытырлык ачы җилләре исмәсен. кайгыларны, шатлыкны да тик бүлешкәч ул бик татлы. Алыштыра алмый якты бу дөньяда беркем дә ул туган дигән бөек затны. Туганлыкның хисләренә тап төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп өшемәсен, кара мәче араларны һич кисмәсен, күңел суытырлык ачы җилләре исмәсен. Туганлыкның хисләренә тап төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп өшемәсен, кара мәче араларны һич кисмәсен, күңел суытырлык ачы җилләре исмәсен.